тапшыруының партнеры Ижменводы санаториясы. İsənmisiz? Mənim ismim Gülnaz Səfərova, siz men tapşırığını qaraysiz. Biz çimadanlarını tuturib, əsirlərdən qoya ketdik deyib o'ylaysiz. Yo'q yetarga tugul, ishlarga. Bugungi marshrutimiz Mendeleyev yog'i. Biz bugun Ижменводы Eriş etapları uzayacaq. Men tapşırığının komandası ham bizning geroinimiz Jevhariya xonim bizni endi ishda kutdi. Shunga ko'ra aydagi sanatoriyning o'zini o'tdik ham 1924-yilda nega solingan haligi shifoli o'zak turida ko'proq bilik ham barliq o'zgarish etaplarini kuzatdik. Ketdik. Табиғатның матур пышмағы Кама бойында орнашқан Ижменводы шифалы су шифаханасы өзінің файдалы минераль сулары, саф хавасы Европа дәрәҗәсендәге сервис күрсәтүе белән дан казанган иң борынгы санаторий булып санала. Монда шундый саф хава килеп төшүгә моны тоймау мөмкин түгел. Һәм искиткеч табигать. Менә карагыз әле, Кама буе шушы пейзажга карап торугына да ниндидер энергия һәм көч, рәхәтлек исти. Бүген без көнебезне төрле авырулардан дәвалану процедуралары, профилактика чаралары тәкъдим итүче әлеге шифаханәдә уздырырбыз. Күп кенә процедураларны үзебездә сынап карарбыз. Сезгә дә күрсәтербез. Җевхария ханым, исәнмесез? Хәерле көннәр. Хәерле көннәр сезгә дә. Утырыгыз. Таныш булыгыз, безнең бу адна героинясы Җевхария ханым. Шакирова Җәүһәрия Җәлил кызы 1962 елның 11 апрелендә Соба районы Татар Икшермәсе авылында туган. Белеме урта. Хәзерге вакытта Казанда яши, пенсиядә. Гаилә хәле: ире белән аерылышканнар. Яраткан кызлары Лилия вафат булган. Кызы Руфинә, игезәкләр Раилә белән Раил үсеп җитеп, әниләрен сөендереп яшиләр. Җәүһәрия ханым аш-су устасы. Бик тәмле итеп пешерә. Ул йомшак, киң күңелле, ярдәмчел. Төркия мәдәниятен, андагы юлны ярата. Ул үзен яңа образда күрергә тели. Җәүһәрия ханым, аңлавымча, хатны безгә сезнең олы кызыгыз Руфинә язып җибәргән, име? Әйе. Үзегезгә әйтеп яздымы? Әйтмичә сюрприз ясап яздымы? Сюрприз ясап язды, әйтмәде. Миңа бер нәрсә белмәдем. Бер атна кала белдем. Бер атна калагына. Ул безгә шундый иштәлекле хат язып җибәргән. Сезнең бөтен тормышыгыз турында, менә ничек шушы 3 баланы аякка бастыруыгыз, бер балагызны югалтуыгыз турында, име? Хәзер аларга ярдәм итүегез турында. Мен сезнең хакыгызда шундый җиренә җиткереп, бөтен эшкәлекләре белән язган. Ул хатны укыгач, менә елыйсы килә башлады, дөресен әйткәндә. Кеше башыннан менә шундый авырлыклар уза ала икән һәм кеше буларның барысына чыдый ала икән дип ах итеп куясың сезнең турыдагы хатны укыгач. Әз генә безнең телевизор каршында утыручы тамашачыларыбызга да сөйләп китик әле. Минем иң беренче авырлыгым шулай булды. 25 ел элек минем кызым, зур кызым Лилия исемле авыртып китте мәктәптә укырга барган җирдән. Аңа ничә яшь иде? 11 яшь иде. 11 яшь. Аягына партага бәреп шулай шиш чыкты. Безгә исән-сау йөри торган бала, мәктәптә йөри, уйный, укый. Мәктәпкә барып кайтты, йөри, аягы шишеп китте. Больницага бардык, безгә саркома койдылар, саркома. Тутчы безнең анализны алып Мәскәүгә җибәрделәр, Мәскәүгә бардык, Мәскәүдә аягын кистеләр инде. Иң беренче анда Мәскәүдә 2 курс химия үттек, аннары монда Казанга кайттык. Казанда химия ясадылар, химия курслары үттек. Аннары безне Германияга җибәрделәр. Германия безгә протез куйдылар, обследование ясадылар. Бөтенесе нормально, әйбәт, яхшы булып барды. Резко гына метастазы легкийне бирде үпкәсенә. Шулай итеп минем зур кызым үлеп китте.
Шулай итеп, беренче, икенче шул игезәкләрем мәктәпкә укырга кергәч, и малаем мәктәптән аксап кайтып килә. Больницага алып бардык инде тиз генә, и безне куйдылар сөякләре тарала дип. И безне 3 елга больницага, безнең 3 ел больницада ятты. 3 ел тормыйча больницада ятты. 6 җирдән кулларын, аякларын бәйләделәр. Ул безнең 3 ел буе ятып торды малай. Хәзер инде әлхәмдүлилләх, һәйбәт безнең бөтенләйне җиңеп чыктык, авыруларны җиңеп чыктык. Җәүһәрия ханым, кемнәр ярдәм итте менә шунда авырлыкларны җиңәргә? Аңлашыла Худайдыр инде. Худай да, үзем дә инде туганнарым, сеңелләрем, ул сеңлемнәрем дә югалды. Әйтергә кирәк, менә мондый авыр моментта әле сез бит ирсез дә калгансыз, әйме? Ул көне-төн эште. Булышмады, эшләмәде ул бер җирдә. Шайтып алды. Ул кызыгыз үлгәннән соң эшә башлады. Юк инде аңлаш квартирамны сатып, иптәшем белән аерышып, иптәшемә кирпичный йорт алып бирдем. Әйбәт капитальный, үзем иске 47нче елгы, 1947нче елда төзелгән өйгә чыктым инде. Агач йорт инде ул. Агач шундай ниләр, мин көн сайын тотындым пирожки пешерергә. Иртәләшеп китәм пирожки сатам, йөгереп кайтам. Ничек тә булса акча эшләргә һәм балаларны үстерергә. Албетта йөгереп кайтам, тагын пешерәм. Шайтып көнгә 3 мәртәбә чыгып, шайтып акча итеп, җыя акча җыеп, үй салдым. Пирожки сатып. Пирожки сатып, үй салдым, зур итеп үй салдым. Хатын кызларны көчле диләр. Менә ул нинди көчле рухлы хатын кызлар. Зур 2 бүлмә зал булды, кухнясы шундый зур булды. Аннары үземә аерым бер кухня салдым, пирожки пешерергә. Анда минем 2 газовый плита. Шайтып пирожкиларымны шунда пешереп, шайтып балаларга удобство булсын дип, нитеп үй салдым инде. Хәзер иптәшем килә, балалар жәллиләр. Жуындыралар, ашаталар, ишертәләр, киендерәләр, телефоннар алып бирәләр. Мин каршы кыдыртмадым. Әтиегез шулай дип әйтмәдем. Бер кайчан да менә сезне ташлады, сезгә акча түләмәде дип әйтмәдем. Балалар үзләре менә үстеләр, үзләре аталарын чакыралар, никахларына да чакырдылар, туйларына чакырдылар. Аталарын мәгънәле, тәрбияле балалар инде. Җәүһәрия ханым, әлбәттә бу гына түгел, башка үлемнәр дә күп булган анда, әйме? Bir atle şol kızım öldü, eti öldü, onları singlim öldü, eniyim öldü, şayet bir atle ölümler көп buldu. Хәзер сез үзегезне бәхетле дип әйтә аласыз. Шундый бәхетле. Шayet әле мин бит әби карыйм. Шayet пирожки сатып ниткәндә, сатып йөргәндә бер әби Сания апа исемле параллельный урамдагы әби инде. Миңа килеп гел пирожки алайды. Әйдә ди сеңлем ди, мине кара ди безне ди. Минем ди бер кемем ди юк ди, бала чагым да юк ди, бер кемем дә юк ди. Әйдә мине кара ди. Шайтып шул әби мине җитәкләп алып барып нотариуска алып барды. Иен бүләк итте 9 ел элек. Хәзер мин көн сайын әби карыйбыз. Балаларым да булыша инде, үзем дә барам. Көн сайын бер көн калмыйча әби карыйбыз без. Карагыз әле, аңа да ничек уңайлы булган. Сезгә дә бит әле Алланың рәхмәте, бар ул да үзенең рәхмәтен әйтәме? Менә бу Худайның рәхмәте дип әйтер идем. Худай тоташтырган, кавыштырган бу кешеләрне. Сез үзегез дә дин юлында, намазда, хәзер шулай бит? Намазда, Субханалла. Субханалла. Инде 7 ел гарәпчә укыдым, 5 ел. Гарәпчә укыйм, намазда. Эш күрәсез дә бит әле сез. Эш күрәм дә. Күбрәк инде кем бәбигә узалмый, шулар килә, кемнәр күз тигәннәр бөтенесе килә. Шайтыр балаларга укып җибәрәм, бырып җибәрергә ярамый, укып җибәрәм. Күп шундый күп бәбиләр туды. Әле менә 3 көнлек Мәскәүдән рәхмәт әйтеп яздылар. Аны кыз тоже 9 ел бәби югыя. Аңа күренде укыганда Альбина мәйтәм була бәбиең менә ул малай тапкан. Кичә рәхмәт хат әйтеп яздылар. Субханалла. Күп кешеләрне бәхетле итәсез, әйме? Бик зур рәхмәт сезгә. Җәүһәрия ханым, сезнең елмайган йөзегезне күрү шундый рәхәт. Сез чынлап та менә белмим, телеэкраннар аркылы, камера аркылы безнең тамашачылар тоя микән? Юк, сездә шундый җылы энергетика килә, нинди рәхәтлек. Утырасың, сөйләшеп, һәм үзеннән үзе теге психолог кебек йомшак кына тавышыгыз белән сез тынычландырасыз. Кояш кебек шунда елмаеп торасыз. Әйдәгез карыйк әле чәчләрегезне, чәчегезнең озынлыгын. Ул безнең Җәүһәрия ханым әби оныкларын карый, үзенә вакыт калмый, менә хәзер әйме? Чәчле җыя да чыгып китә. Чәчләре шундый алтын, сез шундый блондиночка сары, әйме? Бу сары төстән котылачакбыз.
Сарып кирәкми. Әзрәк кенә үле шешләрнән кисеп алырбыз. Сезгә шешне үстереп килгән, Шәүхәрия ханым дөрес эшләгән, чөнки безгә буялмаган шеш кирәк. Исегездә калдырыгыз моны, хатын-кызлар, һәр тапшыруга без кабатлы киләбез. Шешләрне буярга кирәкми безгә килгәндә. Көтегез, түзегез, аның каравы без менә бу материалдан яхшы әйбер сыйфатлы шеш продукт ясый алачакбыз дип. Шәүхәрия ханым, уялмагыз. Каушамагыз. Менә без сезне хәзер бүген Ижминводы шифаханәсенә алып килдек. Шушы шифалы су шифаханәсе дип безнең, димме? Монда сез бер көнегезне үткәрәчәксез. Ниндер спа процедуралар, шеш, буяу, кисү, менә монда минераль сулар эчә башлагыз алардан менә кергәннән үк, көнегезне үзегезгә багышлагыз. Ә без әкрен генә камера белән тегеннән моннан төшереп йөрбез. Безгә игътибар итмәгез. Булдымы? Менә нинди ипле, җайлы һәм күпме авырлыклар аша узган хатын-кыз белән таныштык без. Шәүхәрия ханымның ничек итеп үзгәрүен күрергә теләсәгез, тапшыруны ахырына хәтле карагыз. Бу мин тапшыру Яңа гасыр телеканалында мин Гөлназ Сәфәрова белән. Шифаханәнең үзенең махсус матурлык салоны бар, рәхим итегез, Шәүхәрия ханым. Зилә бу безнең. Шәүхәрия ханым безнең героиня. Зилә, менә сиңа шеш. Шәүхәрия ханым безнең 90% вакытын яулыкта үткәрә, ләкин гаиләсе янында, якыннары янында ул яулыгын сала, шуңа күрә шешен аңа ниндер кеше кыяфәтенә кертергә кирәк. Ул шешен үстергән, буятыр өчен яхшы иттерәбеме? Чолкысын. Әйе, рәхмәт аңа шуңа күрә. Менә чолкысын нишәтәсеңме, шешнең озынлыгын карыйласаң да карыйбыз, күрсәтәбез. Менә шеш безнең шундый йомшак, нәзек, очларын кисеп алырга кирәк, ләкин кыскайтырып калдырмыйбыз. Чөнки озынлыгы әшәке димәсем, безгә кыскарак кирәк. Моңга шешен үзегез кистегезме? Әйе, үзем кистем. Күренә. Чолкыны, ә монда кем кисәдер? Или монда Парикмахерская кистем. Масан парикмахерская кискәндек. Соңгы тапкыр кашын кистергәнегез? Апрель айында. Нормально. Нормаль. Ярты елга бер кистерәм. Һәм ул Зилә, син күрәсең, ул теге мамык кебек йомшак, тузганакныкы кебек төрле якка очып тора шешләр. Ну, структурасы шуны шешнең, бу бала структурасы сыманды. Йомшак, нәзек кенә шеш. Бу инде әзрәк бүдергән бит ала. Бәлки аны турылатырбыз беренче китеримме? Ну, билгеле бер төскә кертергә кирәк. Бер төс. Билгеле бер төскә. Аннары инде инструкция биреп калдырам Шәүхәрия апага. Шәүхәрия ханымга гына түгел, әгъмән менә шундый нәзик, юкарак, йомшак шәчле хатын-кызларга инструкция бирсен. Нәрсә эшләргә, ничек итеп ныгытыргамы шәчне, нинди шампуньнар белән юргамы, барысын да күзәтегез, карап торыгыз һәм инде Зиләнең киңәшләрен язып алсагыз да була, ул бик яхшы киңәшләр бирә. Сезгә уңышлар телибез, яме, бер чулы бултырмагыз, көзгене каплыйбыз без, көзгене каплыйбыз. Монда Ижминводы шифалы су шифаханәсендә нинди генә процедуралар юк. Карбоксотерапия, магнит-турбатрон, сүлек белән дәвалау, төрле спа процедуралар, дәвалаучы ванналар һәм башка процедуралар. Һәм кайберләрен мин хәзер үземдә сынап карармын. Магнита Турбатрон. Капсула формасындагы әлеге аппаратта магнит дулкыннар бүленеп чыгу нәтиҗәсендә күп кенә авырулар дәвалана. Профилактика чарасы буларак та кулланыла. Һәм тагын нәрсә? Противовоспалительный. Һәм тагын ялкынсынларга каршы эффектка ия. Магнит дулкыннар умыртка баганасындагы остеохондроз, полиартрит, артериаль гипертония, геморрой, бронхиаль астма, простатит кебек катлаулы авыруларны дәваларга сәләтле.
Karboksiterapiya. Ugлекислы gaz inyeksiyalari bilan davolanu estetik dermatologiya, nevrologiya, travmatologiya, ortopediya ilkalarında aktiv kullanıla. Germaniya, Fransiya, Chexiyada karboksiterapiya yaxshi natija beruvchi davolanu usuli bo'larak sanala. Әлеге процесс умарта чагыны хәтерләтә. Ләкин түзеп була. Сәламәтлек өчен бөтен нәрсәгә дә түзеп була. Әмінә мұнысы кислородлы барокамера. Барокамерада яту йөрәк кан тамырлары системасын нығыта. Гипертония, инфаркт, инсульт кебек авырулардан профилактика чарасы буларак киң кулланыла. Ниагара спа ваннасы. Су астында ясала торган массаж өчен махсус булдырылган инновацион ванна. Су ярдәмендә bütün тәнгә гидромассаж ясала. Һәм шул рәвешле кан йөреше, матдәләр алмашы яхшыра. Һәм кеше стресстан һәм арыганлыктан котыла. Рәхәт. Мондый ванна нерв системасын тулысынча тынычландырырга ярдәм итә. Шифалы су Ижмин воды шифаханәсендә фитошәйләр аерым бер урынны алып тора. Монда нинди генә тәмле фитошәйләр юк. Бар махсус ашказаныннан, бар ут куыгы өчен, бар диабетиклар өчен, тагын әле тынычландыра торган тын юллары өчен махсус булдырган шәйләр. Мин мәсәлән витаминлы чәй эчәм. Аның составында гөлҗимеш һәм миләш. Натураль үләннәрдән ясалган тәмле шәйләр организмга сихәт биреп, иммунитетыгызны ныгытып, төрле авырулардан дәваларга сәләтле. Санаторийда булардан тыш сөлек белән дәвалау, энә ярдәмендә дәва, нокталы массаж, тәнне диңгез су исемләре белән төрү, аэрофитотерапия һәм башка бик күп дәва сәламәтләндерү алымнары бар. Һәм иң мөһим өлешкә дә килеп җиттек. Ижмин воды шифалы су шифаханәсенең уникаль минераль суы. Составына игътибар итегез: сульфат, хлорид, натрий, кальций, магний һәм бу әле шушы химик составның бар тик бер кичкенә генә өлеше. Сәламәтлеккә бик файдалы, шуңа күрә бисмиллабызны әйтеп эчеп карыйк. Су ут куыгын, ут чыгару юлларын чистарта. Ашказаны авырулары, гастрит, язвадан дәвалый, бавыр ишәге һәм аш кайнату органнары эшчәнлеген яхшырта. Санаторийга килгән кешеләр бу суны көн саен эчә. Хәтта үзләре белән өйләренә дә тутырып алып кайтып китә. Сәламәтлек өчен? Сәламәтлек өчен. Мин Саваш кибетендә һәм монда бик җылы һәм матур ассортимент. Героинялар өчен мин монда образларны җыям һәм ахырында алар бөтенесен киеп күрсәтерләр. Бу адна героинябыз өр-яңадан киенергә дип кибеткә бармаячак. Ә киресенчә, кибет аның янына киләчәк. Стилистыбыз Лениза Черскова Җәүһәрия ханым өчен киемнәр сайлау белән мәшгуль. Героинябызга килешле киемнәрне сайлап алып, без аларны санаторийга алып барачакбыз. Пенсиягә чыгып, оныкларын карашып өйдә утыручы ханымнарга ничек киенергә, нинди төсләр сайларга соң? Кышкы иң трендлы актуаль төс. Бу сөт төсе. Бу дөньяда ак төс килешмәгән бер генә кеше дә юк әле. Ак төс бик күп төрләргә бүленә. Караңгы аксыл, шампань төсе, сөтле чәй, куе ак, ап-ак. Ак төсне сез теләсә нинди төс белән берләштерә аласыз. Ак ул универсаль төс булып санала. Аксыл төсләр алар кәефне күтәрә, бәйрәм тойгысы өсти. Свитер принт белән булырга да мөмкин һәм аска менә мондый опак итәк. Бәлки без шалбар да кия алабыз. Шулай ук бик матур кәҗүл була. Һәм менә мондый пәлтә. Шулай ук бик матур кышкы образ була. Күрәсезме, хәзер мәсәлән кибетләрдә водолазкаларның, кофталарның төрле төсләре, формалары тәкъдим ителгән. Сайлау мөмкинлеге искиткеч зур. Һәрберсен киеп карап чыгарга курыкмагыз, иренмәгез. Иң мөһиме, киемнең төсе йөзегезгә килешле булырга тиеш. Шул ук вакытта аның сыйфатына да игътибар итегез. Һәм ничә генә яшьтә булсагыз да, аксыл төсле киемнәрдән читләшмәгез. Образлар тамам һәм Ижмин водаларда күрешербез.
Сәлем, мен сезнең белән Диләрә Замалдинова. Җәүһәр апаны мин хәзер әзерли башлыйм. Дөресрәген әйтеп китсәм, Җәүһәр апага битлекне ябыштырып куйган идем инде. 20 минуттан артык алоэ белән составында булган масканы. Хәзер мин аны алам һәм безәндерә башлыйм. Siz әзерме? Biz sizge tağın bir özgəriş təqdim etərgə әзербіз. Kızlar, siz süper. Gittik. Җәүһәр ханым. Şiver bitimi. Bitimi yaşamağın. Ne min subhanallah diyereyim bu şiberlikке. Çünkü o özüne tartып тора торган хатын кыз. Күзләренә карап кына торасы килә. Күзләре яшьләнде хәтта. Bu шауданмы? Шаудан. Ну карагыз, кара ничек. Үз артыннан караган шундый затлы, шидәр матур хатын кыз. Балаларыгыз үскән. Хәзер алар берсе үзләренең гаиләләрен булдырган, алар үзләренчә яшәрләр. Сез дә үзегез өчен яшәргә тырышыгыз, ярыймы? Җәүһәр ханым, күтәрегез күзләрегезне, карагыз көзгегә. Карагыз көзгегә. Елмаю, әлеме менә күзләр тимәсен сезгә. Рәхмәт сезгә барыгызга да, бик зур. Сөйләшү дә үзгәргән кебек хәзер, Киендерәбез Алла берсә. Стилистыбыз Лениза образлар әзерләп куйды, шуңа күрә әйдәгез киттек. Карагыз үзегезгә, берничә минут бирик. Үзегезне кабул итәргә вакыт кирәк, шуңа күрә менә сезгә вакыт. Кызлар, супер, Диләрә. Күрәсезме, безнең командага стилистыбыз Лениза Черскова килеп кушылды һәм үзегендә түгел, әлбәттә, инде стилист булган җирдә матур киемнәр дә бергә йөри. Шуңа күрә безнең героинябыз Җәүһәрия ханымны яңа образдан, яңа киемнәрдән күрергә телисезме? Карагыз. Бу образ безнең шундый шәһәр өчен һәм спортшик, уңайлы, шундый алсы төстә һәм бик килешәләр аңа аксессуарлар. Җәүһәрия ханымның икенче образын күрергә әзерме? Каршы алыгыз. Җәүһәрия ханым шундый чәчәк кебек аппак киемдә, аңа бик килешә аппак һәм ачык төсләр, трендлы фактуралар белән бик матур итеп тотылук буенча киенгән. Ул шундый ягымлы, шундый якты. Аның чәчләрен алсак һәм киемен, әлбәттә, макияж ярдәмендә дә ул шундый яшәеп китте, яктырып китте. Анарга бик күп бизәнергә кирәкми, чөнки ул булай да аның табигый матурлыгы эштән балкып тора. Иң зур игътибар аның бит тиресенә игътибар итәргә кирәк һәм көндәлек макияжны онытмаска кирәк. Без Җәүһәрия апаның чәчен дәваладык дигәндәй, сыйфатын яхшырттык. Шуңа күрә аның хәзер ялтырап тора торган шундый йомшак, матур чәчләр. Шуңкар матур итеп елмая. Менә сразу миндер гипнозга бирелгән сыман без. Сез дә шулаймы? Әйе. Авызына гына карап торасы киләме? Бутуннарда истеләмәдегезме әле? Салдырасы да килмәйме, чөнки ул миллионер хатыны. Ул җиңелчә генә икән, әйдәгез. Салып та күрсәттек, менә бит ул инде. Оп! Ай, нәрсә әйтергә дә белмим мин бу очракта. Бу шундый тапшырулар күңелгә бик якын тапшырулар, әйме? Үзенең тарихы белән язган хатыгыз искә төшә. Сезнең эмоцияләрегез искә төшә. Һәм менә бу үзгәрешегезне күреп, күңел шатлана. Һәр вакытны менә булай елмаеп йөрергә язсын сезгә. Күзләр тимәсен бер күзегезгә, гаиләгезгә, оныкларыгыз нинди матур, берсеннән берсе матур, әйме? Ходай сезгә бүтән кайгы-хәсрәтләр бирмәсен. Шулай булсын, амин. Һәрбер сезгә, һәрберегезгә рәхмәт әйтәсем килә. Мені шайт үзгәрттегез, матурлаттыгыз. Һәрберегезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә сезгә.
Җәүһәрия ханым, сез искиткеч. Шуның белән шул, монда бөтен сүзләр артык. Рәхмәт сезгә, дуслар, безнең белән бергә булуыгыз өчен. Бу Мин тапшыру иде Яңа гасыр телеканалында. Мин Гөлнар Сәфәрова һәм чын профессионаллар командасы Зилә, Диләрә, Лениза без сезнең белән саубуллашабыз. Алдагы атнада Сагындым да әйтәм бит. Шугадәр күрәсем килә сезне. YouTube, WhatsApp'larda миллионлаган караулар җыйган бу видео хуҗасы Рәфис Атаказ Мин тапшыруында. Мәскәүдән хәтле үзгәрәм дип килгән Рәфис Атаказ Казаннан нинди булып кайтып китәр? Үзегез күрерсез. Бу Мин тапшыру Яңа гасыр телеканалында. Мин Гөлнар Сәфәрова белән. Мин тапшыруның партнеры Ижмин воды санаториясе.